Мәркәзебездә халык сәнгате һөнәрләрен яңартып, яшь буынга җиткерүче уку йорты халык сәнгате һөнәрләре техникумы бар. Һөнәри осталыкта тиңе булмаган студентлар әлеге техникумда белем ала. Обилимпикс чемпионнарын әзерләүчеләр белән хәбәрчебез Мөршидә Җиһан аралашты. Халык сәнгате һөнәрләре техникумы 2013 елдан бирле World Skills хәрәкәтенә кушылып кына калмыйча, үз базасында чемпионат таләпләренә туры китереп, милли статусы булган зәркән эше компетенциясе буенча махсус үзәк тайыштырган. Бу остаханәдә безнең студентларыбыз World Skills Обилимпикс чемпионатларына әзерләнәләр. Һәм монда алар зәркән сәнгатенә өйрәнәләр, төрле эшләнмәләр, муенсалар, беләзекләр, алкалар, чупылар ясыйлар. Студентлар башта эскиз белән таныша, остазлары өйрәтә, күрсәтмәләр бирә. Вот чертеж, я по нему делаю задания. Светлана Кузнецова World Skills өчен яңа эмблема әзерли. Техникум студентлары Обилимпикс һөнәри осталык чемпионатында 2016 елдан бирле катнаша. Хәзер безнең студентлар арасында да чемпионнар бар, ди Рушания Сәүдәнова. Күптән түгел бит инде үзегез күрдегез, чемпионатларда да җиңеп кайттык. Анда инде World Skills'та инде без Россия күләмендә 1-нче, 2-нче, 3-нче урыннарны алып барабыз. Һәм үзебезнең мөмкинлекләре чикле студентлар арасында да без 1-нче, 2-нче урыннарны алдык, 3-нчегә төшмәдек. Анда инде безнең Илгизар абыйыбыз күзле дем сукыр булуына карамастан керамика буенча ул 1-нче урынны алды. Агапова Анастасия безнең алды бит инде, Надежда Агаповабыз алды 1-нче урынны. Бөтен 8 медаль алып кайттык Россия күләмендә. Техникумда ювелир эшләнмәләр өчен кыйммәтле һәм ярым кыйммәтле ташларны кырлау буенча заманча җиһазландырылган остаханә булуда укыту эшен бермә-бер җиңеләйтә һәм конкурсларда җиңүгә дә зур этәргеч бирә. Үзләре дә бик тырыш дип мактый студентларын остазлары. Безнең студентларыбыз бик әйбәт, алар бик рәхәтләнеп укуга йөри, бик талантлы студентларыбыз. Нәкъ менә шушы талантлы студентлар, аларның остазлары аша милли һөнәрчелек асылы югалмый, буыннан буынга дәвам итә. Мөршидә Җиһан, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары.